Язмышлар ярында. Язмыш, сиңа һич тә үпкәләмим. Жәлләп нитеп мине тормадың. Япь-яшь чакта әллә чыныҡсын дип, ташҡын белән мине чорнадың. Йөзөп чыҡса, ярға йәшәр дидең. Чыға алмаса үзенә үпкәләр. Йөзөп чыҡтым. Ярға аңсыз аудым. Эй, яшисе килде шул ҡәҙәр. Без язмышлар ярында очраштык. Хәйерле кичләр булсын. Сезнең белән мин, Лилия Закирова. Әлеге тапшыруга тыңлаучылар я үзләренең, я инде якыннарының тормышларында булган вакыйгалар турында язалар. Алар хатлар аша зур ихласлык белән күңелләрен бушаталар. Моңа кадәр беркемгә дә әйтә алмаган серләрен безнең белән уртаклашалар. Кирәк очракта бу сер гомерлек сер булып бездә кала. Аның яраган кадәр өлешен без ихирга бирәбез. Шуңа күрә аноним рәвештә дә хатлар кабул ителә һәм тапшыруда исемнәр үзгәртелеп бирелә. Бүгенге хат күп кенә хатын-кызларның күңел кичерешләре белән тәңгәл килер дип уйлыйм. Чөнки адәм баласы югарыдан мәхәббәт дигән олы хис белән бүләкләнгән. Ә ул синең яшеңне карап тормый. Ишек шакый да үз агымы белән салмак кына аккан тормышыңның елгаларын теләсә кайсы якка борып җибәрергә дә сәләтле. Әйдәгез, ашык килгән хатны. Тапшырылмаган хатлар. Хәерле кич, хөрмәтле Күңел радиосын тыңлаучылар. Күңел радиосы минем аерылгысыз дустым. Һәр тапшыруны, һәр җырны йотлыгып тыңлыйм. Язмышлар ярында тапшыруын бигрәк тә. Шактый гына гыйбрәтле язмыш иясе булган бер танышым турында бүген сезгә дә язырга булдым. Һәм мин бу язманы җаннар назга сусаганда, яки инде бер айлык бәхет бәясе дип атадым. Алар мәчеттән ерак түгел генә очраштылар. Февраль аеның башы иде бу. Нәзиләнең йомыш белән барган җиреннән кайтып килеше, Хәлилнең исә мәчеттән иле намазыннан чыгып, әйләнеп кайтырга, һава суларга дип исәпләп, югарыга таба менеп килүе, ягъни Нәзилә ханымның каршысына таба атлавы. Алар күптәнге танышлар, әмма очрашмаганнарына шактый гомер узган. Нәзилә бу иратны инде күп еллар элек беренче күрүдән үк ошатып, сурәтен күңеленә, хәтер сандыгының иң төбенә салып куйган кеше итеп кабул иткәнгә, каршысына елмаеп килүчене кочаклап алырдай булды. Әмма үзен бик тиз генә кулга алды. Ул аның белән елмаеп, чын күңеленнән сөенеп исәнләште. Инде олыгаеп баручы ирнең дә йөзендә елмаю балкый. Әйтерсең, ике бит очына кояш кунган. Күк йөзедәй саф, чиста, нурлы, ягымлы зәңгәр күзләре Нәзиләне назлап, иркәләп, аңа тутырып багалар иде. Гомумән, ханым бу ирнең ачулы, җитди кыяфәттә булганын хәтерләми дә. Хәер, бер шәһәрдә яшәп, ничә тапкыр гына очрашты микән соң алар? Күп дигәндә 4-5 тапкырдыр. Менә монысы. Бүген юлларның кесешүе бу ике назга, җылыга сусаган җанның язмышлары беразга гына булса да бер-берсенә бәйләнәчәген әлегә берсе дә аңламый иде. Ә бит аларның шәһәрен зур авылга тиңлиләр. Һәр кеше уч төбендәге кебек бирде. Ничек шулай сирәк очрашканнардыр алар? Нәзиләгә аңлашылмый. Ханым үз хәлләрен сөйләде. Аныкын да сораштырды. Ир кеше үзенең ялгыз яшәвен, әнисенең узган җайда гүр иясе булуын сөйләде. Нәзилә читенсенеп кенә сорап куйды. Хатының белән аерылышуның сәбәбе нидә? Үзеңнең гаебең юкмы соң?
җавап ишетелмәде. Үз чиратында ханым да аерылган булуын, әмма барыбер инде 20 ел буе бер түбә астында аның белән гомер кичерүләрен бәян итте. Аларны якынайта берләштерә торган тагын бер нәрсә, уртак яраткан укытучылары бар икән. Аны да сагынып искә алдылар. Көләч йөзле ханым белән ерак авызлы, йомшак, ягымлы тавышлы ир әле шактый вакыт сөйләшеп тордылар. Нәзилә аның күзләренең сагыш моң белән өртелгән булуына игътибар итте. Танышы балаларның аталарын белә икән. Сөйләшкәч инде тәмам эшен бушатым дип микән, ханым аңа үзенең ире булып исәпләнүче, гомерлек шире булган бәндәнең гомер буе эшкәнен, соңгы ел ярым вакыт эчендә бөтенләй дә уйнамыйча, бер кайда да эшләмичә яшәгәнен сөйләп бирде. Соңыннан үкенеп тә куйды. Бәлки, бу кадәр кирәк булмагандыр. Әйе. Нәзилә инде 30 елдан артык шайтан суын бөтен нәрсәдән артык өстен күргән бәндә белән бер түбән астында яшәргә мәҗбүр. Сабыр итеп, санлап гомер иттем дип курыкмыйча, ялганламыйча әйтә ул. Балалар атасы итеп карады ул аңа. Газап михнәтләрдән тәмам арган, гаҗиз булган чакларда хатын еш кына: "Эх, эчкән чисмәлсә, кеше белән йөрсә икән бу" дип куя иде. Яшьлегендә кемнедер üzülеп, янып, күйеп, шашып, үлә битә яратканы булмады аның. Егетләре булмады түгел булды. Хәтта аның өчен сугышып йөрүчеләр дә бар иде. Кыйып куйган гүзәлләрдән булмаса да, гел төшеп калганнардан да түгел бит ул. Булачак ире балаларының атасы белән ничек очрашканы, танышканы бүгенгедәй хәтерендә саклана аның. Гармунда уйнаган өчен күңеленә хуш килгәндер кызның. Алар юктан гына очраша башлады. Һәм менә җәй көне Алабуганың бер уку йортына укырга керде кыз. Инде менә 1 ел артта да калган. Җәйге каникулда авылга кайтты. Бүгенгедәй хәтерендә клубта хинд киносы бара. Залда энә төшәрлек тә урын юк. Шул вакыт Нәзиләне чакырып чыгардылар. Анда машина тора. Кыз анда утыручыларын танымады. Янәшәсендә кем дисезме? Инде онытылып бара торган әлеге гармунчы егет. Каян гына килеп чыкты икән соң ул монда? Җир астыннан пәйда булды диярсең. Кыз аны моңа аңышканда инде соң иде. Аны урлап алып киттеләр. Төнне йокламыйча уяу чыкты ул. Шулай итеп үзен үзе саклады. Иртән егетнең әти-әнисе никах хакшына әзерләнә башладылар. Мулла килде, никах укылды. Иртән исә шулай ук булачак иренә армиягә китәргә повестка килеп төште. Эй, кызның сөенүләре шунда. Әйтергә кирәк, ул яшь чакларда машиналар бик сирәк йөри иде. Авылдан район үзәгенә кадәр барып җитү үзе бер баш бәләсе кебек. Ничек кирәк алай килеп җиттеләр алар. Егет военкомат автобусына утырып Казанга китеп барса, кыз исә тынычланып, сөенеп, автостанциядән авылына кайтырга кузгалды. Ләкин бер генә дә ким җире булмаса да, халык каршысында ул кияүгә чыгып алган кыз бит инде. Кемгә хаҗәте бар соң аның хәзер дип уйлады ул вакытта. Менә шулай язмышы булгандыр. Вакыт үтте. Армиядә 2 ел хезмәт итеп, кайтып та җитте кияү егете. Кыз инде укуын бетереп, эшли башлаган иде. Июнь айындалар өйләнештеләр. Һәм район үзәгендә төпләнеп, эшкә урнашып, яши башладылар. Нәзилә 3 бала табып үстергә хыялланды. Аяк акыллы, сәламәт яшәү рәвеш алып барган ирдән бәлки әле 5-не дә табар иде. Бу чиракта өчесе дә бик җиткән. Таман гына. 2 малай, 3-нчегә кыз бала туды. Нинди шатлык. Әмма тагын шифаханәдән чыгуга шул ук эчкечелек, сүгенү, вату, җимерү белән очрашты. Гомумән, балалар кичкенә чакта өйләрендә бик сирәк куна алдылар алар. Җәй көнендә бер хәл әле, теләсә кайда кунып була. Менә кышын яман. Көн саен кешегә кирип булмый. Урамда да йөреп булмый. Сабиларны җитәкләп, таш сарайларда да кунды ул.
өйгә кереп булмый, чөнки әтиләре ишекне һәр вакыт бикләп йоклый. Менә шулай итеп үстерде балаларын. Еллар буе бер өзлексез эшеп эшкә чыкмаган вакытларда булды ирдигәннең. Азык-төлекне, иң кирәкле әйберләрне, хәтта балаларның кием-солымнарына кадәр хәмергә алмаштыра иде ул. Ана кеше эшләмичә тормады. Шуңа әллә ни мохтаҗлык кичереп үсмәде балалары. Менә шушы рәвешле көн итә яшь гомерләр узып та киткән. Нинди ярату, нинди сөю һәм назлар булсын инде анда. Күрәсең, бу изге хисләргә бөтенләй дә урын калмагандыр. Вакыты да, мөмкинлеге дә булмагандыр аның. Бүгенгедәй хәтерендә. Эш буенча аны бер оешмага җибәрделәр. Барды, күрде, сөйләште, кыскасы кирәклен башкарып кайтырга чыкты. Нәкъ шунда күрде дә инде ул. Әлеге шибәр, төз буйсылы ир-егетне. Ул чакта да елмаеп кына тора иде ул. Нәзилә дә яшь, кеше күзе төшмәслек түгел. Шул кешенең сурәтен хәтеренә, күңеленә салып куйды ул. Узак еллар буена җанын җылтып, яктыртып торды бу сурәт. Ул аны башка бер кайчан да онытмады. Тик очрашуда эзләмәде. Бары тик еллар буе күрмәде. Аның янәшәдә генә гаиләсе белән яшәгәнен белеп гомер итте. Беренче күрүеннән соң 20 ел гомер узып та киткән икән шул. Я Раббым, чәчләр агарган, гәүдә ябыккан, кичерәеп калган. Нәзилә дә өлкәнәеп бара шул инде. Тик егет кешебез яшь вакыттагыча матурлыгын, битендәге елмаюын җуймаган. Ир телефон номерын сорады. Һәм бер атнадан соң шалтыратты да ул Нәзиләгә. Ой буе диярлек көн сайын телефоннан сөйләшеп, хәл белешеп тордылар. Бер көнне мин сине килеп алам, син очрашырга әзерме дип сорады ул. Ханым чиратында син барсын да әйбәтләп уйладыңмы соң диде. Уйламыйча башламыйлар, башлагач ташламыйлар дигән җавапны ишетте ханым. Беренче очрашуда ир аңа син мине я бәхетле, я калган гомремдә бәхетсез итәчәксең дигән сүзләрне әйтте. Җаны, күңеле бөтен барлыгы назга, җылыга сусаган, гомерендә пычрак сүздән башканы ишетмәгән, бәхет дигән нәрсәне бөтенләй дә күзалламаган, аңламаган, белмәгән, ишетмәгән, тоймаган, әмма инде кызганыча каршы өлкәнәеп баручы хатынга әйтерсең лә канатлар үсте. Яшьлеге кире кайтты. Бер айда 9 тапкыр очраштылар. Хәтердә һәр минуты, һәр секунды бу очрашуларның. Кара каршы утырып, күңел итеп чәй ишеләр дисеңме? Бергәләп токмачлы аш пешерүләр, пилмән ясаулар дисеңме? Һәм ул җырлаган җырлар. Аның тавышының матурлыгы, йомшаклыгы бәгырьләрне тып ала торган шул. Гомер буе үлгәнчә тыңлар иде аның җырлаганын. Хәзергә мөмкин булмаса да киләчәктә барыбер бергә булырбыз дип үзенең эченнән уйлап куйды ханым. Менә май аенда тәмам бар да үзгәрде. Һәм тәмам бар да беткәнен аңлады Нәзилә. Язмагандыр. Ул җаныннан артык яраткан кеше саннан кинәт кенә баш тартты. Акыл бер төрле әйтә дә бит ул. Йөрәккә генә әмер биреп булмый. Хатлар язып юанырга гына калдыңа. Кагаз бите иң якын сердәшенә үрелде. Гырур, түзем, сабыр булырга кирәклеген аңлый ул акылы белән. Тегәлегә үз-үзен берни дә эшләтә алмый. Яраткан кешесенең эшендә кизү торган көннәрен көтеп ала, аны күрергә дип, аның янына ашыга, хищыгы аңа хатларын уктырга тырыша. Нигә шулай итәсең? Чөнки башкача берни дә аңлата алмый. Яратып бетермәдем бит әле мин сине туйганчы. Йөрәгемдәге җылы да, назлар да һаман шул килеш, хәтта артыграк та дип әйтергә теләде ул аңа. Ләкин ишетергә генә теләүче булмады. Нәзилә үзен җан фәрмангә чабып барган чакта кинәт кенә туктарга мәҗбүр ителгән ат итеп хис итте.
Сен үзең гаепле барысына да. Бу яраткан кешесенең соңгы сүзләре булды. Нәзилә исә бүген дә аңламый үзенең гаебе нәрсәдә икәнлеген. Ярату гөнаһмы? Гаепме соң? Июнь башында араларны җайларга теләп ул аның янына кабаттан китте. Мин сиңа дошман түгел. Сиңа бөтен дөнья каршы чыкканда да мин син дип җан атачакмын. Осталар киссәләр дә сиңа каршы бармам, дип әйтергә теләде аңа. Аңламады шул дип сөйли Нәзилә. Күпме дәвам иткән булыр иде икән шушлай. Кул кушырып төшенкелеккә бирелеп утырса. Мөгаен акылдан язган булыр иде. Азмы дөньяда көчле шушындый кичерешләрдән, тетрәнүләрдән соң юкка чыкканнар. Актык көчләрен, ихтыярларын җыеп, үз-үзен кулга ала алды ул. Дини гыйлеме булган элекеге танышын эзләп тапты. Шуның белән нурлаша башлады. Дини китаплар укый-укый, хәле бераз гына җиңеләйгәндәй булды. Аллаһы юлына басарга, дингә килергә моннан 10 ел элек инде ул әзер иде. Әмма вакыты җитмәгәндер. Худайның сәгате сукмаган булгандыр күрәсең. Ә хәзер инде ихластан Хак Тәгаләгә йөзе белән борылырга карар кылды. Амин. Намазга да басты. Дугалар да өйрәнә башлады. Барсына да үз акылы белән барып җитте ул. Ярату дигән олы хис бер каяда китмәде. Ул аның йөрәгендә саклана. Җанын үлгәнче җылытып нурландырып торачак ул. Шушы яшемдә ярату хисен кичерүемә бер шатлансам, хатын-кыз бәхетенең нинди булуын күрүемә икенчедән куанам. Мин аның кыйрак өчен генә булса да күреп кала алдым. Бер айга гына булса да бәхетле иткән өчен мин Хәлилгә һичшиксез гомерлек рәхмәтлемен. Һәм мин бу хисне Худайның сынавы итеп кабул иттем. Язмамның, хикәямнең ахырында радио тыңлаучыларга бер генә сорау бирәсем килә. Бармы? Бармы тагын Нәзилә кебек, аныкына ошаган язмышлы ханымнар, аның кебек хыялый, рухлы, өлкәнәй барган көннәрендә дә олы, якты, матур, саф, кырсыз хисләр кичерүчеләр. Алар ничек кабул итте икән бу хисне, һәм ничек гомер итәләр? Гомер күзендә гашыйк булу, оятмы, әллә инде Ходай бүләгеме? Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, хат авторы үзе үк сезгә сорау белән мөрәҗәгать итә. Инде сезнең тормыш тәҗрибәсеннән чыккан үз фикерләрегезне ишетәсебез килә. Сезгә гомер күзе мәхәббәте танышмы? Ул сезне бәхетле иттеме, әллә киресенчәме? Сез аны ничек кабул иттегез? Сез аны уятка саныйсызмы, әллә бүләккәме? Әлбәттә, инде без гомер күзе мәхәббәте хакында алдагы тапшыруларда сөйләшкәнебез бар. Психолог та аңлатма биргән иде. Бүген менә әлеге ханымга үз фикерләрегезне, үзегезнең тормыш тәҗрибәсеннән чыккан сүзләрегезне әйтеп шалтырата аласыз. 54 89 21 телефоныбыз. Рөхсәт итәрсең микән
Çeşlerinden ubermen her bir gün sanat sin belki meni duymazsın min duymam seni nazılap sin belki meni duymazsın min duymam seni nazılap min duymam seni nazılap. Язмышлар. Нинди генә язмышлы кешеләр юк. Исемнәре телдән төшмәгән дисеңме? Күктә тулган йолдыз кебек ялтырап сүрелгәннәре дә. Дулкыннардай ярдан ярга бәргәләнеп тә сынмый, сыгылмый калганнары да. Ә сезне язмыш ничек сынады? Язмыш шаяртамы, әллә без ялгышабызмы? Әлеге сорауларга җавапны язмышлар ярында тапшыруында бергәләп эзләрбез. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, инде язмышлар ярында тапшыруына бүген килгән хат та укылды, бәян ителде һәм бу минутларда Күңел радиосын Нәзилә ханым да, Хәлил әфәнде дә ишетә. Алар тыңлыйлар дип ышанабыз. Һәм сездән менә шундый сорау белән сезгә шундый сорау белән мөрәҗәгать иттеләр. Гомумән, гомер көзе мәхәббәте сезгә танышмы? Бу хисләр белән ничек яшәргә? Бу ятмы, әллә инде киресенчә бүләкме? Сез аны ничек кабул иттегез? Үзегезнең фикерләрегезне уртаклаша аласыз. Нәзилә ханымга әйтер сүзләрегез бардыр һәм Хәлил әфәндегә дә. 54-89-21 элемтәгә керүче бар. Хәер. Ага. Яңадан җыябыз. Хәерле кичләр булсын, исәнмесез? Хәерле кичләр, исәнмесез. Мин бу тапшырыгымны тоже бик яратып, сагынып, көтеп алам. Тыңлап утырам, тыңлап ятам да. Әллә минем тормышымны кыйдан бераз карап торып шулай яздым икән дип уйлап шулай. Шулаймы? Демәк, сезгә таныш бу хисләр. Таныш. Ничек кабул иттегез? Була торган хәл. Бу бәхетле минутларны кеше үз башыннан үткәрсә, үзе генә аңлый. Авыр вакытлары, җиңел вакытлары булганда, менә Нәзилә матурым бик авыр тормышны алып барган. Бәхетле минутлары аның гомерлеккә үз хисендә, үз йөрәгенең түрендә кала. Бернинди дә үпкә, бернинди дә хыянат юк аңарга. Бәхетле хатыны шулай булырга кирәк. Ул бәхетле. Әйе. Ул кичергән бу вакытны. Ага. Кыска гына вакыт булса да җиткән дисезме? Әйе. Ул бәхетле минутлар үткән аның башыннан. Ул бәхетле булган. Мин үзем шушы хисләрне кичердем. Һәм дәвамы ничек булды сезнең хисләрегезнең? Ничек дип әйтәм, менә шуны әйтәм бит. Менә как будто мине кабатлап күрсәттеләр, әйттеләр дип мин. Сезнең дә шулай кыска вакытлы булды. Әйе. Үкенечкә каршы ул вафат булды. Сез моны Худайдан бүләк дип кабул иттегезме? Әйе. Рәхмәт. Рәхмәт шалтыратуыгызга. Менә шулай. Демәк, монда язмышлар берәү генә түгел. Егетләр, сез дә шалтырата аласыз. Гомумән, гомер көзендә булган мәхәббәтне ничегрәк кабул итәргә дә башкалар аңлый микән соң аны? Сезгә нәрсәләр белән очрашырга туры килде. Алый исәнмесез? Исәнмесез, хәерле кич. Хәерле кичләр булсын. Хатынның ире алкашка әйләнми. Ни хатым җәмәгать монда. Шунысы булып күренә һәр вакыт. Ага, сездә шундый фикер бит. Ярай, рәхмәт фикерегезгә. Бу безнең даими тыңлаучыбыз Җәлилдән булды бит. Тагын шалтырлар кабул итәбез. Алый исәнмесез? Исәнмесез. Тыңлыйбыз сезне. Бөтен фикерләр дә кабул ителә бүген. Мин бүген шушы бик диккать белән тыңладым. Бик матур, минем фикерем, бу бик бәхетле хатын.
Әйе. Чөнки мәхәббәт ул теләсә кемгә бирелми, ул Алла тарафыннан бүләк. Ага. Аның ул тормышының авырлыгы, менә шундый тормышта яшәгәнлеге хакына Ходай Тәгалә аны улгаймыш көнендә бүләкләгән. Менә мин үземнең бер шигыремне генә укыйм да, тормыш йөген тартып хәлдән тайгач, инде кайрылгач канатлар, алга таба инде бер адым да бара алмаслык булгач аяклар, синең белән кабат очраштык без. Тик узышлый кердең яныма, утырыйк берәйлә тып-тын гына, шөкер итеп күрешү барына. Балкып торган яшьлек узган инде, җитәлеген җыйган күзләрем, әллә кайчан тузып юкка чыккан син яраткан зәңгәр күлмәгем. Йөзләремдә инде җыерчыклар, яфракларга төшкән сырлар күп. Тылымнарым күптән юкардылар, чәчләремдә аппак юллар күп. Тып-тын калып менә утырабыз, тик күңелдә генә ут ялкын. Кулларыңа кулым тиеп китте, я Ходаем, син нинди якын. Ялгызлыкка инде күнгән идем, кирәк түгел иде беркемдә. Йөрәгемә тагын килеп кердең, утка атып мине бер көндә. Дөнья кинәт матурланып китте. Тик гомернең инде көзмәле. Күңелемдә чәчәк бураннары тынганын көт. Тукта китмәле. Аякларым бүген җиргә тими, очып йөрим хыял күгендә. Көтмәгәндә генә килеп кереп, җәй калдырып киттең күңелдә. Рәхмәт сиңа. Әллә үзегезнең шигъри юллармы? Әйе, мин Зөләйха апа. Зөләйха апа, искиткеч булган бит бу. Сезгә танышмы менә бу гомер кызы мәхәббәте? Алайса, Бик таныш. Сез ничек кабул иттегез, ничек булды моның дәвамы? Һәм Нәзилә ханымга нишләргә ул бәргәләнә? Нәзилә ханыма менә шушы, ул инде хәзер дугага килгән. Аллаһка башын игән. Менә шушы яктылык, яхшылык, менә шушы бүләк аны шушы дингә китереп керткән. Ул инде хәзер теләкле, ныклы, иманлы. Хәлил абыйга нәрсә әйтерсез? Ни өчендер баш тарткан бит ул менә. Хәлил ул аз гына ялгышкан. Чөнки инде аның бер кайчан да бәхетле буласы юк. Ялгышкан дисез, әйбит? Ялгышкан. Чөнки аның менә шушындый, аның да аңа да бүләк бит бу, Аллаһның бүләге бу. Ул бүләкне аңлап бетермәгән. Ташлаган ул аны җиргә, тузанга ташлаган. Һәм аңа Аллаһның рәхмәте яумый инде бу хәлдән соң. Ул ялгызлык белән газапланачак. Менә шундый диагноз куйды хатын-кызлар. Рәхмәт. Рәхмәт фикерегезгә. Ишетерләр әлеге хат авторлары. Һәм инде Алла бирсә, кем белә, язмышларын әле бәлки бергә дә бәйләрләр, әйбит. Безгә аннарысын шундый хатлар да килер. Ышанып калабыз шуңа. Шылтыратучы бар, хәерле кич. Исәнмесез? Тыңлыйбыз сезнең фикерне. Нәзирә ханымга алтыннан куярдай булса, һәйкәл куяр идем. Әйе. Тормышында да сабыр иткән ул. Бу ир белән очрашып та, шуннан соң үзенә көч таба алган. Шул хәтле мин аңа менә үзем сөйләгәндә тәннәрем әләнешти, сабыр, нык көчле, ихтиярлы сабыр хатын булганына. Ничек яшәргә аңа алга таба, ничек уйлыйсыз? Нишләргә? Һаман да Хәлил абыйдан көтәргәме нәрсәдер, әллә инде? Юк, көтәргә кирәк түгел. Көтәргә кирәк түгел дисез. Юк. Үзенең күңелендәге хисләре белән генә яшәсен һәм дугага ул инде Аллаһка ышанган, шул юл белән барсын, ул юлны ташламасын. Шулай дип исәнлек телим. Менә шундый матур теләкләр Нәзилә ханым сезнең хөрмәткә яңгырады. Хисләрегезнең кадерен белеп, хатын-кыз горурлыгын саклап яшәргә чакыралар сезне. Радио тыңлаучыларыбыз тагын шылтырау кабул итәрбез һәм йомгакларбыз да инде алай исәннәрмесез? Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр булсын. Нәсимә апа 10-нче бистәдән. Әйе, Нәсимә ханым. Мин менә бу ханым турында инде әйтмим, әлбәттә, түзеп яшәгән, авыр булган аңа мәхәббәтнең хисен әз булса да татыган, менә мин ирләр турында әйтер идем. Кызганычка каршы, менә бу Хәлил әфәнде бу хаттан күренгәнчә аңлатмаган сәбәбен. Менә шушындый ирләрнең күбесе яшь вакытта да, егетләр дә кызлар белән йөргәндә аерылганда, хәтта менә өлкән вакытта да
ничектер аңлатмыйча куркаграк хәлдә, куркак булып китәләр. Бу ханым сәбәбен аңласа бәлки аңа алай ук авыр булмас иде. Ул сәбәбен аңламыйча өстәмә тагын бер утта яну, бер дәрәхәт түгел әлбәттә. Һәм бу ирне бизәми. Шулай дип уйлыйм. Ул хәзер бу минутларда безне тыңлый. Нәсим апа, нәрсә диярсез Хәлил абыйга? Менә ул ханым белән күреп аңлаштын иде ул. Аңлаштын иде, сәбәбен әйтсен иде. Бәлки аның күңеле бизгәндер, бәлки ул әлбит кешене ерактан күргәндә менә ничектер бер төрле уйлыйсың. Якынайгач, бәлки ул уйлаган ханым булып чыкмагандыр ул. Алай булуы да мөмкин бит. Шуңа күрә әз генә булса да ул сәбәбен аңлатса, икесенә дә җиңелрәк булыр иде дип уйлыйм. Һәрберсе үз урынында булсын. Ир егетлеген күрсәтсен иде, шулай бит? Әлбәттә, әлбәттә. Шулай. Хатын-кыз булып калсын, ир-ат үз урынында калсын дигән фикерләр яңгырады безнең тыңлаучыларыбыздан. Рәхмәт фикерләрегез өчен. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, язмышлар ярында тапшыруы. Атнага бер тапкыр эфирга чыга. Тапшыру турыдан-туры эфирда барганлыктан төгәл генә билгеләнгән көне юк. Шуңа күрә эфирдан безнең ал хәбәрне тыңлап барыгыз. 3 көн алдан бу хакта хәбәр ителә башлый. Инде вакыт үзгәрешсез 22 сәгать 15 минутта кала. Тапшыруны кабаттан тыңлап карау ko'ngilradio.ru сайтында мөмкин. Сездән яңа хәбәрләр, яңа хатлар көтәбез. Бүгенге теманы Әхсән Баянның сүзләре белән йомгаклыйсы килә. Ходай безгә гомер биргән. Шул гомергә язмыш язган. Өлешеңә тигән көмешеңне матур итеп кабул итә бел. Ул нинди генә булмасын.